Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Кыр эшләре тәмамлануга Ознакайда шәшүлек мәйданнары торышын тикшерергә чыктылар. Комиссия район хуҗалыкларында эшләде. Biraz салкыннарын күрсәтеп алса да, быелгы яз уңышлы килә. Алга таба тагында яңгырлар булса, мул уңыш алырбыз дип белдерәләр авыл хуҗалыгы белгечләре. Әлмәт театры яшь талантлар үстерә. Тылсым театр студиясе уңыш жыя. Әлмәт Татар дәүләт драма театры каршында оешкан Тылсым балалар театры студиясе быел инде үзенең 3нче сезонын тәмамлый. Биредә театр юнәлешендә, иҗат юнәлешендә үсәргә теләге булган 7 яшьтән башлап 11 яшькә кадәрле балалар катнаша ала. Колабызның картиналар галереясендә сәнгать мәктәбе укучылары күргәзмәсе ачылды. Ул тормышыбызның 3 өлкәсенә кагылган теманы яктырта. Балалар графика ысулы белән, ягъни гади яки төсле карандашлар белән рәсемнәр ясаганнар. Ознакай районы хуҗалыкларында шәшүлек җирләр торышын тикшерү комиссиясе эшләде. Мондый чара һәр ел сайын язгы кыр эшләре тәмамлануга Сабантуй бәйрәме алдыннан оештырыла. Комиссия эшендә район советының аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов, авыл хуҗалыгы белгечләре, ветераннар катнашты. Теманы Илмир Шәрифуллина дәвам итә. Быелгы язда район буенча 100 мең гектардан артык мәйданда эш башкарылган. Шуның 70 мең гектарында язгы шәшү эшләре алып барылган. Осы көндә инде шәшүлекләрне тәрбияләү бара, корткычларга каршы яфрактан тукландыру. Инде 1 гектарга без әле пока 61 килограмм ашлама топладык. Әле кертү бара, кайту кырмына бара. Узган елгыдан артыграк. Барлык хуҗалыкларда шәшү эшләрен үз вакытында төгәлләгән. Бер атнадан сенаж сала башлау планлаштырыла. Шәшү эшләрен тәмамладык. Хәзер китәбез менә кирпитәргә, кармазаготовкага, азык-төрлек, төрлек азыклар әзерләнәбез. Bütün комбайннар сафта, барсы әзерләнгән. Агылар сибәбез. Менә шүп үләннәренә каршы. Комиссия әгъзалары тарафыннан басуларда бодай, арпа, кукуруз, җитен, киндер һәм башка культураларның торышы җентекләп тикшерелде. Үсентенең куелыгы, тирәнлеге, эшкәртелүе торышына аеруча игътибар бирелде. Biraz салкыннарын күрсәтеп алса да, быелгы яз уңышлы килә. Алга таба тагында яңгырлар булса, мул уңыш алырбыз дип белдерәләр авыл хуҗалыгы белгечләре. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Раевский исемендәге Вятка симфоник оркестры чыгыш ясады. Әлеге концерт «Притяжение музыки» 4нче халыкара фестиваль кысаларында 5нче чыгыш. Кичәдә танылган рус композиторлары Рахманинов, Глинка, Мусоргский, Римский-Корсаков, Бородин әсәрләре яңгырады. Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә Раевский исемендәге Ветка губерна симфоник оркестры башкаруында Рахманиновның 14 яшьтә язылган скерцо әсәре яңгырый. Бу коллектив 1960 елда Хәвәскәр симфоник оркестры буларак барлыкка килә. 2008 елда ул хәзер Чайковский исемендәге Ветка филармониясе каршындагы Киров өлкәсе коллективы буларак эшләвен дәвам итә. Притяжение музыки фестивалендә оркестр 2нче тапкыр катнаша. Узган ел ул рок-опера жанрында тамашачы мәхәббәтен юллаган иде. Программа состоит, скажем так, из жемчужин русской классической музыки. Быелгы программада истә кала торган ул рус классиклары музыкасының иң күренекле үрнәкләреннән тора. Агымдагы ел безнең ил композиторларының юбилейлары белән истәлекле. Глинканың тууына 220 ел, Римский-Корсаковның тууына 180, Мусоргскийның тууына 185 ел. Әлбәттә, Рахманинов. Выросла из Камаринской Глинки. Вот. Также Николай Андреевич Римский-Корсаков, ему в этом году исполняется 180 лет. Модест Петрович Мусоргский, ему исполняется 185 лет. Ну и, конечно, Сергей Васильевич Рахманинов.
Республикада Татнефть компаниясы ярдәме белән уздырыла торган 4нче халыкара фестиваль Әлмәт һәм Түбән Кама тамашачыларына классик музыканың җанлы яңгырашын тоярга, рухи яктан боерга мөмкинлек бирде дип саный аны оештыручылар. Нефтьче мәдәният сарае директоры фестивальне булдыручыларның берсе Рамил Садриев сүзләренчә, чара классик камера оркестры симфоник коллектив төркеме чыгышын үз эченә ала. Моннан тыш джаз стилендәге эксперименталь концертлар да куела. Оештыручылар фестивальне дәвам итәргә ниятли. У нас широкий контакт, и, как вы видите, по программам. Безнең кызыклы коллективлар белән элемтәбез бар. Башка илләрдә эшләүче оркестрларны чакырырга да ниятлибез. Фестивальне дәвам итәргә теләгебез дә зур, мөмкинлекләр дә табылыр дип уйлыйм. Зачины, почины для того, чтобы это делать, присутствуют. Вятка симфоник оркестры чыгышын тамашачылар рәхмәт белән кабул итте. Оркестрга фортепианода халыкара конкурслар лауреаты Тимофей Калмыков солистлык итте. Тамашачылар оркестр чыгышын зур кызыксыну белән күзәтте һәм алкышлап каршы алды. Мне очень нравится такое ощущение полета. Я первый раз на таком концерте. Миңа бик ошый, үземне канатлы дип хис итәм. Здесь вдруг увидела рекламу и решили попробовать приехать. И не зря. И не зря, очень не зря. Очень, вот прям чувство полета. Я очень хотела послушать так, как играют люди. Күптән тере музыка тыңлыйсы килгән иде, чыннан да болай көй үзгә яңгырый. Ну, я испытала эмоции очень довольно интересные. Именно вот эта вот музыка ощущается очень по-другому. Рәдифә Ногманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Фән дөньясы балалар күзлегеннән. Әлмәт картиналар галереясында беренче балалар сәнгать мәктәбендә тәрбияләнүчеләр күргәзмәсе ачылды. Укытучы Ольга Шабалова җитәкчелегендә балалар фән, техника һәм сәнгать дөньясы темасына эшләр әзерләгәннәр. Күргәзмәне Фәннәр академиясенә нигез салынуның 300 еллыгына багышлыйлар. Бирдә беренче балалар сәнгать мәктәбенең 5нче сыйныфының йомгаклау диплом эшләре тәкъдим ителгән. У каждого ребенка была своя тема, своя наука. Һәр баланың үз темасы, үз фәне бар иде. Кемдер астрономия, геология, география, зоология, ботаника буенча рәсемнәр ясады. Хәтта тармаклар да бар иде. Мисал өчен җитештерү, терлекчелек, умартачылык. Без шундый тематиканы да алдык. Допустим, производство тоже есть. Есть животноводство, есть пчеловодство. То есть мы тоже такую тематику брали. Эшләрне күргәзмәгә әзерләгәндә балалар графика ысулы белән, ягъни гади яки төсле карандашлар белән рәсемнәр ясаганнар. Сәнгатьтә мондый стиль графика техникасы дип атала. Күргәзмәдә барлыгы 45 эш тәкъдим ителгән. Красками ты можешь перекрыть работу несколько раз. Буяулар белән син эшне берничә тапкыр буяй аласың. Әгәр дә ялгышсаң, аны үзгәртергә мөмкин. Графикада бер нәрсәне дә кире үзгәртеп булмый. Бу картина сәнгать дөньясы дип атала. Укучы биредә барлык сәнгать төрләрен берләштерде. Бу архитектура, театр, әдәбият, рәсем сәнгате, музыка, мультфильм, кино һәм башкалар. И натюрморт, вот с кисточки даже есть музыка, вот такая вот у нее, мультфильм, кино. Ольга Шабалова билгеләп үткәнчә, күргәзмәгә килүчеләрнең фән дөньясын гадәти булмаган яктан күрергә уникаль мөмкинлеге барлыкка килде. Шоды, балалар бик талантлы. Мне понравилась картина «Химики». Там таблица Менделеева, это все. Мне понравилась выставка, она своеобразная. Күргәзмә июнь ахырына кадәр барачак. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театры каршында эшләп килүче балалар студиясе чираттагы сезонын япты. Зур сәхнәдә балалар яшьтәшләре белән җитди темага сөйләште. Деньги брать не буду. Сохраню хоть половину чести. Һәр
Һәр бала кабатланмас, һәр бала талантлы. Театр студиясендә шөгыльләнүче яшь артистларны берләштереп, оештырып, сәхнәгә чыгару укытучыдан да, баладан да зур көч һәм әзерлек сорый. Театр каршында 3 ел элек оешкан Тылсым студиясендә башта күренекле әкиятләрдән башлаган булсалар, үскән саен жанрда да катлауландыралар, темасында җитдирәк итәләр. Бу юлы сәхнәгә Кейт Ди Камилланың «Как слониха упала с неба» әсәрен сәхнәләштерделәр. Бу популяр автор әсәрләрендә реаль тормыш балалар күзлегеннән бирелә. Он и фокусник. Тот так себе, никудышный. Народ от него особо и ничего не ждал. Никаких чудес. Он им ничего не обещал. Гөлшат Руфина һәм Тимур Шакировлар балаларның хезмәт җимешен яратып кабул иткән. Спектакль бик ошады. Яшь артистлар үзләрен сәхнәдә бик оста тоттылар. Ничек дип әйтергә? Молодцы, афарин. Аларга без бу театрда балалар белән иш булабыз, әмма менә беренче тапкыр шулай балалар сәхнәләштергән спектакльне беренче тапкыр каравыбыз дип әйтәсез. Безгә бик ошады. А что сейчас? Подумаешь, свалил с потолка какая-то вонючая скотина. Ну почему? Скажи на милость. Она тоже стала темой для любого разговора. Җитәкчеләре Илсур Хөснетдинов сүз уңаеннан ул күптән түгел генә мәртәбәле бүләк Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды. Талантлы балаларның хезмәтеннән канәгать. Что за слониха? Ты сказал слониха? Нет, я не сказал, я молчу. Надо срочно что-то делать. В самом деле, кто этим займется? Шундай сөйнәм. Чөнки без балаларны бәләкәйдән үк театрга йөртергә тиешбез, театрда ярату уятырга тиешбез. Һәм әлбәттә менә балалар театр студиясында алар чын мәгънәсендә театрның бөтен ичке дөньясы белән танышалар һәм илһамланалар. Кем белә, киләчәктә бәлки аның кайберсе профессиональ артист булып китер, кемдер безнең тугры тамашачыбыз булыр, кемдер бәлки самодеятельностьтә үзен сынап карар. Ничек кенә булса да, театр үз юнәлешен үзе сайлады һәм 3 ел элек башлап җибәргән проектны дәвам итә. Димәк, моңа ихтыяҗ бар. Әлмәт Татар дәүләт драма театры каршында оешкан Тылсым балалар театр студиясе быел инде үзенең 3нче сезонын тәмамлый. Биредә театр юнәлешендә, иҗат юнәлешендә үсәргә теләге булган 7 яшьтән башлап 11 яшькә кадәрле балалар катнаша ала. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең шанс бию мәктәбе хисап тотты. Нефтче мәдәният сарайында узган концертта сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле балаларда чыгыш ясады. Үзенчәлекле якташларыбызның яңа биюе кабат шикләр бары башта гына икәнне раслады. Әлмәттә беренче һәм бердән-бер сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле балаларны биергә өйрәтүче Гөлнара Уралова. Аның үзенчәлекле сабыйларга үсештә булырга ярдәм итүе остазның кешелекле һәм олы йөрәкле булуын дәлилли. Өстәвенә хореограф эшен хәйрия гамәле буларак башкара. Когда говорят, что это люди с ограниченными возможностями Менә шундый чыгышлар һәм педагоглар сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле кешеләр дигән шикләүләрне бетерә белә. Балаларның уңышлары белән шиксез бәхетле. и счастливы успехами своих детей. Стремление, омтылыш төркеме төрле шәһәр күләм чараларда чыгыш ясый, башка шәһәрләргә барып та бәйгеләрдә бүләкләр яулый. Үзенчәлекле сабыйларның әти-әниләре сүзләренчә, биюнең бала үсешенә уңай йогынтысы 1 ел шөгыльләнүдән дә күренә һәм куандыра. За 1 год она смогла... 1 ел эчендә Гөлнара Ринатовна минем баламда бии сәхнәдә искиткеч чыгыш ясый белү сәләтен ачты. Аңа зур рәхмәт. Спасибо ей большое. Гөлнара Уралова һәр вакыт балаларга үсеш өчен күбрәк мөмкинлек бирәсе килү хыялы белән янып йөргән. Мондый хисап концертлары узу балаларның үсешен күрсәтә. Шуңа биредәге һәркемне сөендерә. Я люблю танцевать, и мне это нравится.
төс һәм матур кызлар үстерергә теләүче әниләр нәни шактан ук биюгә килә. Мисал өчен Камила Гыймадиева биергә бик ярата. Шуңа аны иләре янында гына булган шанс бию мәктәбенә йөртәләр. Камиләнең иң якын кешеләре дөрес сайладык, ялгышмадык дип саный. Она лучше начала чувствовать ритм танца. Кызым бию ритмын яхшырак тоя башлады, эмоциональ яктан тынычланды. Ул биергә бик ярата, һәр вакыт һәм һәр җирдә музыкага бии. Шуңа күрә без аны шанс бию мәктәбенә бирергә булдык. Аларның һәр вакыт искиткеч чыгышлары, отчет концертлары, конкурслары бар. Ул моны эшләргә бик ярата, шуңа күрә без аны йөртәбез. Конкурсы. Ей очень нравится этим заниматься, вот поэтому мы ее водим туда. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.